Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Bu adına davamında türlü tübeklerde yaşauşu, halkımız tırmışındağı hem yaşayışındaki kaybır vakıgalar bilen sizni men İnsaf Abdullah tanıştırırım. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü programmada. Ana tili o'qituvchilari Şüpreli'de. Birinchidan 11-chi sinfga qadar barliq predmetlarda tatar tilida o'tkaziladi. Lekin tatar tilining zararini ko'rmadik biz. O'quvchilarimiz respublikaning Shloyuksin bir ilkasining boshqa Moskva vuzlarining da eng perspektivali o'quv yurtlarına kiradilar. Yigitlar harbiy xizmatga hozirlanadi. Bitirib bilan shu aytib kelasim keldi bunda. Kelganim turli podgotovkalar, огневой otuvlar bik ko'payib bo'lamında. O'qituvchilarimiz begaybat eradi bizni. Çeşekler ko'rgazmasi. Yoshlarni chaqirishga kerak bunda. Andan masalan qarni biraz xalqqa anglashtirib tayyorlash kerak. Ekskursiyat bo'lsa yaxshi bo'lar edi. Tapşırığımız ahırında 100 yıl ilk sahifesi. Biz sizin bilan G'adatdagi Shahqozon Federal Universitetining kitobxonasida birinchi qo'lyozmalar ham kerak kitoblar bo'ligida oldimizda 100 yil ilk nashr etilgan Alislar gazetasi. Soңгы yıllarda Tatarстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы Россиянең 34 төбәге һәм 5 чит ил белән үзара хезмәттәшлек турындагы килешү төзеде. Хәзер аның нигезендә Татарстан районнары төбәкләрдә эшләүче татар теле укытучылары, балалар бакчалары тәрбиячеләре белән һәр төрле остаханәләр, семинар киңәшмәләр, ачык дәресләр уздыралар. Шушы көннәрдә генә Ульяновск өлкәсеннән һәм Чувашстан республикасыннан бер төркем ана теле укытучылары белән балалар бакчалары мөдирләре Шүпрәле районында булып, аларның уку-укыту һәм дәрестән тыш чараларны оештыру тәҗрибәсе белән танышып киттеләр. Анда узган бер көн вакыйгалары турында безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Әлбәттә, мондай очрашулар үзара тәҗрибә уртаклашу Татарстанда яшәүче укытучылардан бигрәк республикадан читтә эшләүче укытучылар өчен кирәк. Чөнки Казаннан еракта татар телен укыту, балаларны ана телендә сөйләшергә өйрәтүнең үз алымнары һәм үз нечкәлекләре бар. Менә без ел саен инде менә шунда ул практикага кирип китте. Менә мондай төбәкара семинарлар үткәрү, методик семинарлар үткәрү. Ул безнең республика укытучылары өчен файдалы булса, регионнардагы укытучыларыбыз өчен икеләтә файдалы. Чөнки алар дәресләр карыйлар, төрле шартларында ничек итеп телне, туган телне укытып була. Һәм әлбәттә нинди нәтиҗәләргә киләләр. Менә моны без инде күрсәтергә тырышабыз. Һәм ул инде безнең укытучыларыбыз киләчәктә дә әлеге методларны, әлеге алымнарны үзләренең укыту тәрбия процессында уңышлы файдаланалар. Узып баручы уку елы дәвамында Ульяновск өлкәсе һәм Чувашия республикасының дистәләгән ана теле укытучылары Татарстанның Апас, Буа районнарындагы татар һәм катнаш гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар укый торган мәктәпләрдә булып, аларның уңай тәҗрибәсен өйрәнеп кайттылар. Безнең максатыбыз нәрсә? Төрле укытучыларның төрле эш алымнарын күрсәтү. Һәм балалар белән ничек эшләргә кирәклеген аңлату. Менә бит соңгы вакытларда без татар теленә игътибар кимеде дип зарланырга яратабыз. Әгәр дә укытучы иҗади фикер йөртә икән, аның күңелендә телебезгә мәхәббәт бар икән, балаларны төрлечә өйрәтергә була татар теленә. Ул татар теле дәресләрендә генә түгел, дәрестән тыш чараларда зур игътибар бирергә кирәк. Татар халкының сәнгатенә кагылышлы мәсьәләләр белән таныштырырга мөмкин. Бүген мөгаллимәләр Шүпрәле районының данлыклы Кече авыл мәктәбендә кунакта. Данлыклы дим, чөнки бу уку йорты заманында татар тарихына байтак танылган шәхесләрне укытып чыгарган. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Ринат Таҗетдинов, язучы Кыям Миңлебаев, шагыйрә Рушания Арсланова һәм 6 профессор туган авылларының данын еракларга таратучылар. Бүген мәктәптә 104 бала укый. Birinchidan 11-chi sinfga qadar barliq predmetlarda tatar tilida o'tkaziladi. Lekin tatar tilining zararini ko'rmadik biz. Zararını görmedik. Yığılarga әзерләнгән вакытта укытучылар профессионал булганга күрә, рус телендә консультациялар алып баралар. Химия, физика, тарих, җәмгыять белеме фәннәре дә саф татар телендә алып барыла. Ләкин шулай булса да, укытучыларыбыз республиканың Шулайуксин бер өлкәсенең башка Москва вузларының да иң перспективалы уку йортларына керәләр. Барлык фәннәрдә татар телендә алып барыла. Безнең 5-6 сыйныфларда 5 сәгать укытыла. 7-8 сыйныфларда 4 сәгать, 9 сыйныфта 3 сәгать, 10-11 сыйныфта 2 сәгать.
Чуашстанның Татар Сыгыты авылында балалар быелгы уку елына кадәр татар, чуаш һәм рус телләрендә укыганнар. Быелдан чуаш теле теләгән кешеләр өчен генә калдырылган. Мен 10 сыйныфта укытам, 2 татар әдәбияты укытам, 9 сыйныфларда бер татар тел, бер әдәбият дәресләре алып барам. Чулпанның укучысы Роза Айзатулованың быел Казанда халыкара татар теле бәйгесендә беренче урынны алуы да әлеге мәктәптә татар теленең югары дәрәҗәдә укытылуы хакында сөйли. Балакаем, тордыңмы? Торган бит балай карагысы. Biz Arifcan bilen Rinaat ismini şatıp turaydık. Ренат, мәгънәсе дә матур. Кеше чынлы мәктәп укучылары да һәр төрле иҗади бәйгеләрдә, олимпиадаларда һәм спорт ярышларында, турнирларда призлы урыннар алалар. Мәктәп һәр төрле грант конкурсларына катнашып, соңгы елларда гына да 2 миллион сумнан артык акча үзләштереп, мәктәпнең материаль-техник базасын яңартканнар. Татар теле кабинеты да заманча җиһазландырылган. Бу мәктәптә шул хәтле талантлы укытучылар эшли, шул хәтле талантлы балалар, акыллы барысы да. Бу мәктәптән китәсе килми. Шул хәтле менә үземә шул хәтле күп мәгълүмат алдым. Балалар чын үз туган телләрендә үзләренең фикерләрен төгәл иттереп, ачык иттереп, матур иттереп сөйли беләләр. Укытучылар үткәргән дәресләр дә бик матур үтте. Төрле алымнар кулландылар. Балалар җөмләләрне тулы итеп, төгәл иттереп әйттеләр, сөйләделәр. Бик актив катнаштылар. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының төбәкләр белән эшләү бүлеге җитәкчесе Гөлия Мусина белдергәнчә, узып баручы уку елында Россия төбәкләре белән эшләү тагын да активлашкан. Тагын бер айдан илебезнең ана теле укытучылары кабат Казанга, бөтен Россия форумына җыелачаклар. Әлеге семинарда киңәшмәдә безнең 150-дән артык укытучыларыбыз катнаша. Монда инде ул безнең быел үткәрелә Казан шәһәрендә. Беренче без мастер-класслар, секция утырышлар үткәрәбез һәм пленар утырышлар үткәрелә инде. Безнең мәдәни чаралар планлаштырылган. Монда инде без Кореев театрына барабыз. Моннан тыш Казан буенча экскурсиялар, музейларда музей эшчәнлеге белән таныштыру планлаштырылган. Шулай ук бу көннәрдә Татарстан Мәгариф министрлыгы яңа уку елына төбәкләргә дәреслекләр туплап җибәрү эшенә дә керешкән инде. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамиса Хин татарлар. Егетләрне хәрби хезмәткә әзерләү һәр җирлекнең бурычы. Бу эш Татарстан Республикасы районнарында актив алып барыла. Арча районы ул яктан күпләргә үрнәк дисәк ялгыш булмас. Биредә инде 11 ел рәттән май айында хәрби патриотик лагерь эшли. Арча педагогия киллияте һәм югары сыйныф укучылары 5 көн дәвамында табигый шартларда яшәп, беренче хәрби әзерлекне узалар. Булачак хәрбиләр тормышы белән хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева танышты. Чын хәрби хезмәттән бер дә ким түгел, бар да җитди. Егетләр 5 көн эчендә экспромт рәвешендә армиягә әзерлек уза. Килгәндә алар беренчедән алар нәрсә икәнен белми бит бой берне. Килгәндә инде теге уйлар белән, фикерләр белән киләләр алар монда. Шулай бит эшләргә, тотып карарга автоматны, порох исенә карарга, атып карарга, көрәк тотып казып карарга, окоп казып карарга. Бу инде алар өчен шунда беренче чирканчык, беренче тәҗрибә иткәндә алар әз генә үскән, инде дә булса акыл кергән җегетләр, чөнки без аларны монда инде дисциплинага өйрәтәбез. Күпчелек егетләр өчен бу көтеп алынган вакыйга. Әтияниләр инде сбор булыр алдына уже бер айдан уже бер айлык шалтыраталар. Безнең киемнәр әзер, кайчан чыгып китәбез. Менә шул хәләт теләктә инде булар монда башлангыч хәрби белем нигезләрен белеп китәләр. Булар моннан әле әйтеп узганча строевой һәм огневой подготовкаларда инде без монда чын боевой патроннар белән атабыз, хатлар килеп тора. Менә йөзендә шәхсән бүгенге көндә 3 войсковой часть белән хаташ торам. Войсковой часть Саратов, Пенза, Төмән өлкәләреннән и командование менә хатларны җыеп барам. Бөтенесе мактап, сезнең егетләр аерымча бик яхшы дип менә үземә дә куаныч. Яңа көннәр авылы егете Азат Әхмәтҗанов моңарчы Кыркачыктагы форпост чараларында актив катнашкан булган. Бу хәрби җыенга да бик теләп килгән. Армия барып кайтырга кирәк булгач, кичкәнәдән әзерләнә кирәк инде. Шуңа чыныктыру булган. Стрельбища әзерләнү процессын үткән югы безнең моңарчы. Аны өйрәндек әзмәк дәрәҗәдә. Мылтыктан атасын булгач ахырдан бик теләп белән шулай итеп киләсем килде монда. Килгәнем төрле
физик подготовкалар, огневой атулар бик күбәйбер була монда. Укытучыларыбыз бик әйбәт өйрәтә безне. Шундый рәхмәтле аларга. Беренче көнне авыррак булса да бик тиз ияләштек диләр. Үзгәрешләр бар, күбрәк кешеләр кирип китте инде, күбрәк белемнәр алдым, безне монда бик әйбәт өйрәтәләр. Күңелле яклары да бик күп. Менә бер кичә безгә кино караттылар. Аннары буш вакытыбызда без футбол уйныйбыз. Монда бик кызыклы. Без иртә белән торабыз да физзарядка ясыйбыз, 3 километр җигерәбез. Ул бик файдалы. Менә шулай. Андан соң без иртәнге аш ашыйбыз да заниматься итәбез. Дөньяның иң танылган рестораннарында гадәттә пешекчеләр ир-атлар. Ә монда инде Ходай үзе биргән табигый шартларда егетләр үзләре барысын да әзерли, үзләре пешерәләр. Егетләр, сөйләгез әле, менә моңарчы өйдә ашырга пешергән бар идеме? Булгалый торган ие, әни өйдә булмаганда, кайватта пешергәли торган ием. Нәрсә пешерә идең? Төрле бер пилмәннәр, бәрәңге, тыкмаш, боткалар пешергәлгән булды. Монда ниндидер яңа ризыклар пешергә өйрәндеңме? Өйрәндем, беренче көнне килгәндә плов пешердек. Әйе, балыгын да тоталар, ашырга да пешерәләр, эс киемнәрен дә үзләре карыйлар. Кыскасы, бик зур тормыш мәктәбе бу. Мөстәкыйльлеккә һәм 70 төрле һөнәргә өйрәнүдә. Мондый хәрби җыеннар Арчада 11 ел элек оештырыла башлаган. Егетләрнең бик армиягә бару теләкләре аз иде. Һәм инде без моны үзебезнең районыбызда үзгәртергә уйладык мәктәптән үк. Мәктәптә без башлап җибәрдек шул ук основа военной службы дигән дәресләрне 2008 елдан бирле без автоматларда менә бу АК-74 автомат инде безнең шуннан боевой патроннар белән атыра башлагач безнең бу инде кабынып китте. Әзерләгән егетләр аларга бу армия сафларына кирәк булачак. Нишләп дигәндә бөтен фән булар бөтенсе дә армия сафларында кулланыла. Һәм монда алган белем белән безнең егетләребез анда барып үзләрен күрсәтә алалар. Һәм инде үзләренең иптәшләре алдында, яңа дуслары алдында алар анда бер баш югары булачак. Хәрби частьләрдән рәхмәт хатлары килеп тора. Шунысы куанычлы ди хәрби комиссар. Әти әниләр өчен нинди горурлык бу? Иршат Ильшатович зарекомендовал себя как трудолюбивый, исполнительный, добросовестный солдат. Он служит примером для товарищей. Тормыш алга бара дип шушыннан күреп тә әйтә алабыз. Менә без әлбәттә укганда мондай сборлар монда юк түгел, әмма ләкин сборлар бар. Мин менә егетләргә әйткән сүземдә шуңа күрә әйттем инде, чөнки спорт белән шөгыльләнсәләр, алар яхшы итеп укысалар, аларның бүгенге хезмәтләре безнең өчен уку, әтинән яргә шатлыклы була, безнең өчен дә шатлыклы була һәм әлбәттә без үзебезгә киләчәккә матур алмашта тәрбия алабыз. Без улыбыз белән бик горурланабыз инде. Шушындай рәхмәт хатлары килгәнгә бик сөенәбез. 4 бала тәрбиялибез, 4-нчесе кечкенә укый мәктәптә. 2 малай, 2 кыз. 2 тормышлы инде, зурлар. Шуны 3нче улыбыз армиядә ноябрьдә киткән иде. 6 ай исән-имин үтеп китте, Аллага шөкер. Исән-сау хезмәт итеп, безнең яныбызга әйләнеп кайтуын зур түземсезлек белән көтәбез. Монда егетләр булганда илебез куркынычсызлык астында. Ә киләчәктә алар батыр солдатлар гына түгел, ил, республика, районның данын күтәрүче чын ир-атлар булып үсәчәгендә шикләр юк. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Арча. Кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Самар өлкәсенең Татар милли мәдәни автономиясының башкарма директоры, Туган тел Самар өлкә татар җәмгыяте директоры, татар халкының милли тормышына зур өлеш керткән Фәрхәт Сабирҗан улы Мәхмүтов вафат. Татарлар тапшыруы туганнарының һәм якыннарының олы кайгысын уртаклаша. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чәчәкләр күргәзмәсе. Яшьләрне чакырырга кирәк монда. Аннан, мәсәлән, бераз халыкка аңлаштырып тәяргә кирәк. Экскурсовод булса яхшы булыр иде. Тапшыруыбыз ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Федераль университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Алислак газетасы.
Күз явын алырдай кашкарыйлар, хуш ис таратучы чалмабашлар, нәзакәтле лаләләр. Мәскәүдә Туган тел татар мәдәнияте җәмгыяте белән берлектә Россия рәссамнар иҗат берлеге күргәзмә оештырды. Җир чәчәкләре, матурлык һәм аек акыл дигән әлеге күргәзмә теләгән һәр кеше өчен ачык. Анда 12 рәссамның эше урын алган. Чәчәкләр бездә нинди хисләр, тойгылар уята? Бу хакта алдагы язмада. Күргәзмәнең темасы бер яктан табигый, гади һәм аңлаешлы, икенче яктан тирән һәм фикерләүне таләп итә. Рәссам иҗат кешесе буларак чын барлыкны үз эшендә күрсәтә ала. Ә чәчәкләр җир шарының бер матурлыгыдыр ди күргәзмәдә катнашучылар. 2 февралендә заявка бирдек. Менә шушы Мәскәү милләтләр йортына безгә менә хәзерге вакытта безгә бирделәр бу күргәзмәне, рәссам күргәзмәсен үткәрергә. Бу монда 12 кешелек рәссам күргәзмәсе, рус һәм татар милләтеннән булган кешеләрнең күргәзмәсе була инде. Мәскәүнең Туган тел татар мәдәни җәмгыятенә 15 елдан артык. Җәмәгатьчеләр төрле чаралар үткәрәләр. Мондый күргәзмә беренче тапкыр Россия рәссамнар берлеге ярдәмендә картиналарны Мәскәүнең милләтләр йортында тәкъдим итү мөмкинлеге туды. Цветы и вообще искусство, оно объединяет вообще людей и художников. Потому что вот посмотришь на цветы, непонятно, кто там написал, как бы татарский или русский художник. Есть ощущение восторга и удивления от красоты Божьего мира. А задача этой выставки эту красоту донести людям. Рәссамнарның үзара хезмәттәшлеге киләчәктә дә дәвам итәчәк. Бәлки мондый күргәзмәләр Мәскәүнең башка мәйданчыкларында да узар. Сүз уңаеннан башкалада Татарстан рәссамнарының тематик күргәзмәләре булып тора. Күптән түгел 8 март көненә хатын-кызлар образлары белән эшләр куелды. Милли киемнәрдә көн күрештә мәскәүлеләргә серле Сөембикә образлары күрсәтелде. Оештыручыларга бик күп рәхмәт. Тагын да яхшырак, зур кечерәгрәк бәлки залларда, бу Мәскәүнең уртасында бу зал, бик знаменитый зал. Значит, уздырсыннар иде монда кечкенә монда профессиональный художниклар, а без яшьләрне чакырырга кирәк монда. Аннан, мәсәлән, картни бераз халыкка аңлаштырып тәрергә кирәк. Экскурсовод вот булса яхшы булыр иде. Вот нинди стиль, какое направление художественное дип әйтергә шунда. Һәр рәссамның үз алымы. Монда 12 рәссам эшләрен тәкъдим иткән. Киләчәктә аларның саны артыр. Шулай ук сынчылар, зәркәнчеләр агачтан кисеп эшләү осталарын да җәлеп итү күздә тотыла. Шундый матур жанлы чәчәкләр бик матур, күңелебезгә бик килде. Күбрәк тә шундый выставкалар үткәрергә кирәк. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Бер гасыр элек милләттәшләребез ничек яшәгән, аларның тормышы матбугатта ничек чагылган. Игътибарыгызга 100 ел элек сәхифәсе. Сүз Илсур Нафиковка. Исәнмесез, татарлар тапшырын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Федераль университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Алислах газетасы. Нәрсә турында язганын әйдәгез бергә күзәтеп алыйк. Алислах газетасы 1907 ел 1 сан Казан мәдрәсәләре дип исемләнгән бер мәкалә. Күл буе мәдрәсәсе. Мәдрәсәгә шәкерт киткәннән соңында кул да тимәгән, әүвәлгече исән сак урындагы торган нә матди вә нә дә мәгънәви җәһәтләреннән һичбер җирләре үзгәртелмәмеш. Фақат терекләре көтүгә киткәч абзарны көрәп чыгарган кебек, мәдрәсәне шәкертләр киткәч юганнар, йортларын себергәннәр. Шәкертләр килә башлап 100-гә карып мәдрәсәгә җыелмамышлар. Мөгаллимләре дә тамам килеп биткәне юк. Шуның өчен дәресләр барсына башланып бетмәенчә торалар. Әҗем мәхәлләсе мәдрәсәсе. Шәкертләр мәдрәсәгә шушы 1-2 көн эчендә ашыгып килә башладылар. Бу көндә килгән шәкерт 15-16дан артмыштыр.
Ләкин мәдрәсәләре сала халкының кара уе кебек тәрәзә бүлмәләре күбесе ватылган, мәдрәсәнең эшен тазарту түгел, тузаннарын да өрмәгәннәр. Читтән караганда бер ташландык йорт кебек күренәдер. Дәресләре кайчан башланачагы мәгълүм түгел. Зәнгәр мәчет мәдрәсәсе. Шәкертләре бик аз гына күренә башлаганнар. Дәрес программалары ва хәлдә идеки хәзерге мәгълүм түгел. Шәкерткә ислах фикере бер кергәч, мәхәллә җәһәлләсенең сүктереп кенә аның чыгарып булмый диләр. Сафи мулла мәдрәсәсе. Хәзерге кадәр Сафи мулланың үзе кеби бик мәхәббәт урынында торадыр, фақат ишекләре бикле. Хәзрәт мәкарәдән 2 сәгатьле вәгазьләр сөйли, арып кайтып ял итә булырга кирәк. Хәер, мондый хәзрәтләргә ял итәргә күптән вакыт. Милләт өчен тик торулары файдалырак булыр. Мәдрәсә-и Мөхәммәдия. Казандагы мәдрәсәләрнең иң пакизәсе Мәдрәсә-и Мөхәммәдия дип йөртәләр. Мәдрәсә бу ел бина җәһәтенең әүвәлге еллардагы шикеллек үзгәртелмәгән дип әйтерлек. Фақат Галия сыйныфы буятылган, ашханасы да бераз төзәтелгән, башкача үзгәртелгән төшләре күренмидер. Бу көндә килгән шәкертләр 100дән күп артмамыштыр. Бу вакытта булай гына шәкерт килгәч, мәдрәсә Мөхәммәдиядән дә шәкертләрнең күңелләре сүнгән кебек аңлашыладыр. Мәдрәсә идарәсенең игълан итүенә караганда, октябрь башыннан соң мәдрәсәгә шәкерт кабул ителмәячәктер. Әгәр идарә сүзендә торса, бу ел мәдрәсәдә шәкерт үткән еллардан 3 өлеш ким булачактыр. Мәгариф җәһәтләре исә иң элек мәдрәсәнең мөдәррисе ва баш мөдире Казанда юк. Кайчан кайтуы да мәгълүм түгел. Хәлфәләре дә бу көннәрдә генә килә башладылар. Ягъни мөгаллимләре бөтенләй истигъфа итмешләр. Дәресләре 8нче әд-дин ва әдәб мәҗәлләсендә күрсәтелгән программ буенча укытылачак имеш. Әгәр бу кышта да үткән кыштагы кебек программа язылган нәрсәләрнең бәгъзәсе генә укытылачак булса, мактаулы мәдрәсәмез милләт өчен тәкать тәэссифле мәдрәсә булып калачактыр. Мәдрәсәнең идарәсе җәһәтенең шәкертләргә ибтидаи рус теле мәгълүматы бирер өчен мәдрәсә янында рус теле дәресләре сыйныфы арттырылырга теләнсә дә, мәхәллә җәһәлләсенең ва карт фитаннарының халыкның кытыртулары сәбәпле мәгатәссәф муафиq булынмады. Тәҗвид кирәк дип йөрүләре белән генә үзләрен мөтәррәкыйгә саный торган бу ширк мутагассибларны бер мәдрәсәнең ислахына аяк шалулары шаян тәэссифтер. Ләкин моның өчен күп кайгыртырга ярамый. Бу кешеләрне заманның барысы үз-үзенең милләт мәгарифи юлыннан тиз көндә ыргытылып ташланачактыр, дип хәбәр итә Әл-Ислах газетасы. Күрүгезчә, безнең мәдрәсәләребез һәр очракта милләт һәм газета язарлары тарафыннан күзәтелеп бара, һәм инде анда бирелгән белемнәр дә һәр очракта тасвирланып барган. Инде белем безнең милләтебез өчен аерым рәвештә мөһим булып торган. Шулай итеп, үз тарихыбызны белик, яратыйк һәм алдагы буыннарга да җиткерик. Инде бу чыганаклар белән турыдан-туры танышырга телисез икән, Казан Федераль университетының китапханәсенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Бүгенге менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр, һәр вакыттагыча хәбәрләшеп яшик, авырлыкларга бирешмичә, исән сау булырга язсын. Хушыгыз. Быел май айында күренекле татар язучысы Фаил Шәфиғуллинның тууына 80 ел. Һәм шул уңайдан студиябездә аның җәмәгате Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрә һәм язучы Эльмира Шәрифуллина. Эльмира ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Менә без инде беләбез, Фаил абый белән сезне уртак интереслар берләштергәнсез, каләм әһелләре икегездә. Ә менә очрашуыгыз, танышып китүегез ничек булды? Монысы да кызык бит. Анысы да нәкъ шунда, шул әдәбият дөньясында, шигърият дөньясында. Казандадыр инде. Әйе, Казанда. Яшь башлап язучылар семинарына чакырганнар иде мине. Мин әле яшел, башлап кына киләм, язагына башлаган кеше. Фаил инде формалашкан, аның иҗатын тикшерделәр. Аның иҗатын кемнәр дисәң, Хәсән Туфан белән Нәби Дәүли, бик зур ул вакытта без табынып караган зур шәхесләр бит инде.
Менә шул төркемгә мин дә туры килдем, һәм миңа протокол язарга куштылар, аның иҗатын тикшерәләр, мин авызымны ачкан монда карап утырам. Хәсән абыйга протокол язу онытылды. Шунда миңа файл кисәтү ясады. Чөнки аның турында әйтелгән әйбәт сүзләр язылмыйча, теркәлмичә кала бит инде. Менә шулай иттереп, шул вакытта безнең күзләр очрашты.